Assalamu alaikum muhterem milletteşlerimiz. Яңа Гасыр kanalında Tatarlar tapşırığı үзенең эшен башлап җибәрә. Milletteşlerimiz тормышындагы вакыйгалар белән бу атна дәвамында сезне мин Инсаф Абдулла таныштырырмын. Бүгенге чыгарылышта Ульяновский шәһәренең яңа мәчетенә 30 ел. Таптык укытучы китаплар, алхамдулилlah. Шуннан менә шул балалар белән һәр ял көнне шул татар телен укытабыз. Михайловский шәһәрендә халкым мирасы фестивале. Бүтән халыкларга караганда татарларга шәй эшу алдарак килгән. Шәй эшергә чакыру Казан татарлары арасында 300-400 ел элек башланган. Сургут шәһәрендә яшәүче Марсель һәм Алсу Гайнетдинов гаиләсе. Инде монда Сургут шәһәренә әллә кайдаган ничә километр килеп монда татар кешесен табу инде ул миңа бер караганда кызык табылды һәм инде бу язмыштыр дип уйлап, Марсельне дә бик шаттым инде. Тапшыру ахырында Татарлар фондыннан сәхифәсе. Без хәзер Белоруссиядә, аның башкаласы Минск шәһәрендә. Бүген әлеге республикада 7319 татар исәпләнә. Ульяновский өлкәсе диния нәзарәте мәгълүматларына караганда, мәчетләр саны буенча бу төбәк илебездә беренче бишлеккә керә. Өлкә үзәгендә соңгы елларда гына да берничә дистә мәчет файдалануга тапшырылды. Яңалары да төзелә. Сембер Ульяновский татарлары Совет хакимияте чорыннан соң шәһәрдә беренче мәчет ачылуга 30 ел тулуга багышланган тантаналы чарага җыелды. Әлеге күркәм бәйрәм һәм Сембернең тарихи мәчетләре хакында безнең бу төбәктәге хәбәрчебез Рамис Сафин бәян итә. Гаҗәпләнерлек хәл. Совет хакимияте елларында Ульян шәһәрендә татарлар намаз укырга дини йолаларыбызны башкару өчен шәһәрдәге бер йортны сатып алалар. 1956-1988 елларда Сембер Ульян татарлары нәкъ менә шушы Крупский урамы 45-нче йорттагы агач йортка намаз укырга йөриләр. Әлбәттә инде Совет хакимияте елларында ул хакимият органнарының рөхсәтеннән башка эшләнмәгәндер дип уйларга кирәк. Берничә ел элек Совет чорында мәчет вазифасын башкарган әлеге йортны үзәк мәчет янына китереп куялар. Ул чакта имамлык иткән Нурмөхәммәд хәзрәт турында мәчет музеенда кызыклы гына экспонатлар һәм фоторәсемнәр саклана. Без аны менә бу хәзерге мәчет йортына күчердек. Ягъни бу безнең тарихыбыз, белсеннәр, күрсеннәр, нәрсә монда булган, ничек монда урнашкан. Ягъни шунда кечкенәдән башлап, шундый зур мәчеткә хәзер күчтек. Хәзер ул вакытта менә Ульянда шул бер генә шул йорт кына иде. Хәзерге вакытта Аллага шөкер инде 16 мәчеттән күбрәк хәзер Ульянда да Аллага шөкер. Ульян шәһәр мөхтәсибе, үзәк мәчет имам хатибы Рөстәм хәзрәт Сафин тырышлыгы белән шәһәрнең үзәк мәчетендә моннан берничә ел элек ислам мәдәнияте музее эшли башлаган иде. Анда Сембернең тарихи мәчетләре белән бергә бүген 30 еллыгын билгеләп узучы мәчет, аның имамнары, шул чорда беренче өлкә мөхтәсибе булып эшләгән Әюп хәзрәт Дибердиев турында да бай материал тупланган. Мәрхүм Әюп хәзрәт Дибердиевнең инде сакланган үз әйберләре, менә чапаны, чалмасы, хутбәт аягы, тәсбихе, хәтта менә шул Ташкентта укыган вакытта аның шул инде язган әйберләре. Илдә яңары җилләре исә башлагач, Сембер татарлары шәһәрнең милләттәшләребез күпләп яши торган Төньяк районында мәчет салып куялар. Шул еллардагы мөхтәсиб Әюп хәзрәт яңа гына дини белем алып кайткан яшь егет Рәсүл хәзрәтне мәчеткә мәзин итеп ала. Соңрак ул биредә 2003 елга чаклы имам булып ташлый. Анда эшләгәндә инде, конечно, беренчедән әйтер бабайларыбыз безнең теге татар мөселманның тәртипләр, даже элек тегене кешеләр төбәтәйсез йөргән вакытта тегене бездә ярар төбәтәйсезләр, бабайлар юк. Төбәтә белән йөрергә кирәк, ник? Потому что ул татар белән мөселман кеше айырып тора торган нәрсә, шуның белән, кеше белән арашылырга нитергән секретарьга рәттеләр бабайларыбыз. Алхамдулилlah, бик күп нәрсәгә бабайларыбыз бик тирәтләр безне. Бүгенге заман мәчете ислам дини ялаларын саклау, намазлар укыту белән генә шөгыльләнми. Бердә атна сайын диярлек никах мәҗлесләре уза, ислам дине нигезләрен гарәп телендә укырга, язарга өйрәнү буенча 3 еллык курсларда эшли. Әлеге курсларны ел сайын дистәләгән кеше тәмамлап чыга. 5 еллык халык үтенече буенча монда татар телендә укыта башлаганнар. Балаларны укыта башладык һәр атна ял көннәрне. Шунда дин дәресләре белән бергә татар телендә укыйбыз дип әйттеләр. Шуларга күрә таптык укытучы, таптык китаплар, алхамдулилlah. Шуннан менә шул балалар белән һәр ял көнне
шул татар телен укытабыз. Бу көннәрдә Сембернең үзәк мәчетендә зур төзекләндерү эшләре бара. Чөнки узган гасырның катлаулы һәм төзелеш материалларына зур кытлык чорында салынган гыйбадәтханә бүгенге заман таләпләренә җавап бирми. Яңартылган мәчеттә янгыннан саклану кагыйдәләре дә тулысынча үтәләчәк. Стеналар монда инде безнең хәзер штукатуркаларны ясыйбыз, аннарысын инде кайсы урыннарда плиткада була, кайсы урыннарда шулай цветной штукатурка кебек нәрсәләр инде шундый нәрсәләр, декоративный штукатурка. Ульяновскиның Җәмик мәчетенә 30 ел тулуга багышлап уздырылган тантанада өлкән мөфтие Илдар хәзрәт Сафиуллин Сембердә төрле елларда эшләгән имамнарны, шәһәр мәчетләрен төзүдә катнашучыларны, акчалата ярдәм итүчеләрне искә алып, алар рухына дуа кылдырды. Ислам динен, татарның борынгы йолаларын саклауда хезмәт итүчеләргә һәм мәчет салучы егетләргә мөфтиятның бүләкләрен тапшырды. Ульяновскидан Рамис Сафин, Әхмәт Мәдәрисов, татарлар. Свердловск өлкәсе Михайловский шәһәр бүлгесендә халкым мирасы фестивале гөрләде. Аны үткәрү урыны итеп гадәттәгечә Михайловский шәһәре мәдәни һәм ял итү үзәге сайланды. Башта татар милли ашлары конкурсы уздырылды, икенчелешендә үзешчән артистлар чыгыш ясады. Чарада Уфа шигыре, Шәкүр, Үрмәкәй һәм Акбаш авыллары үзешчәннәре катнашты. Анда безнең Чору төркемдә булып кайтты. Свердловск өлкәсенең Михайловский шәһәр бүлгесендә гомер итүчеләрнең яртысын татарлар тәшкил итә. Алар әлеге җирлекнең 7 авылында яши. Быелгы халкым мирасы фестивалендә 4 сала командалары катнашты. Һәр берсе өстәл бизәлеше, оригиналь презентация һәм аш-су ризыкларының төрлелеге белән истә калырга тырышты. Без Үрмәкәй авылында кунакларны җыр белән каршылыйбыз. Хәзер шул җырны безнең яраткан җырыбызны сезгә җырлап күрсәтәбез. Кайдыны килдегез сез безгә, батмаенча диңгезгә. Кайдыны килдегез сез безгә, батмаенча диңгезгә. Кадерле кунак сез безгә, ни хөрмәт итик сезгә. Уфа шигыре авылыннан килгән катнашучылар үз чыгышларын татарларның чәй традициясенә багышлады. Бу эчемлек һәр вакыт кайнар булсын өчен чәйнекне самавыр өстенә куялар. Бал, сөт һәм тәмле камыр ризыклары белән чәй эчүдән кайсы татар баш тартсын. Бүтән халыкларга караганда, татарларга чәй эчү алдарак килгән. Чәй эчәргә чакыру Казан татарлары арасында 300-400 ел элек башланган. Чәй эчү традициясе иң беренче бай кешеләр арасында гына булган, чөнки чәй бик кыйммәт булган, аны Кытайдан китергәннәр. Тамашачылар да тәм-томнардан авыз итте. Аларны чәк-чәк белән сыйладылар. Барлык презентациялар узгач, дегустация оештырылды. Кайбер кунаклар шаяртып, бүген бирегә ашамыйча килергә булган, шул кадәр күп эш-пешмәк пәрәмәч һәм бәлешләрдән югалып каласың. Әмма барысын да татып карыйсы килә диделәр. Тестосы шундый пышный, шундый тәмле. Чәйләре ике төрле үлән белән эшләнгән, чәйләре бик тәмле. Көндәшлек рухы фестивальнең икенче бүлегендә дә сүрелмәде. Ул Михайловский шәһәренең мәдәният һәм ял үзәгенең сәхнәсендә узды. Һәрбер төркем өчен авылдашлары, дуслары, туганнары җан атып, көч биреп торды. Концерт якынча 3 сәгать дәвамында барды. Әмма катнашучылар өчен әлеге вакыт сизелмичә тиз үтте. Күңелле җырлар һәм биюләр, интермедиалар һәм тамашачыларның алкышлары бер-берсен алыштырып торды. Можно с гордостью сказать, что татарская культура. Без горурланып әйтә алабыз, бирдә татар мәдәнияте яши һәм чәчәк ата. Чөнки мәдәният милләт нигезе. Мондый фестивальләрне үткәрү бик мөһим эш. Михайловский шәһәр бүлгесенең татар үзешчән коллективлары арасында халкым мирасы бәйгесенең тарихы әллә ни озын түгел. Ул бары 2017 елдан гына оештырыла башлый. Әмма алда әле бу фестивальнең якты һәм дәвамлы киләчәге булыр дип өметләнеп калабыз. Исаф Абдулла, Альфия Габдушева, Юлия Шлентова, татарлар, Свердловск өлкәсе. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның алдагы өлешендә. Сургут шәһәрендә яшәүче Марсель һәм Алсу Гайнетдиновлар гаиләсе. Инде монда Сургут шәһәренә әллә кайдаган ничә километр килеп, монда татар кешесен табу инде ул миңа бер караганда кызык та булды һәм инде бу язмыштыр дип уйлап,
Марселне да бик ошаттым инде. Тапшыруыбыз ахырында Татарлар фондунан сәхифәсе. Біз қазір Белоруссияда, аның башқаласы Минск шәһәрендә. Бүгін әлеге республикада 7319 татар исәпләнә. Шит җирләргә барып гыйбрәт алдылар. Шит төбәкләрдә булганда милләттәшләребезнең яшәешен күзәтәбез. Татар гаиләләренең тормышы да безгә кызыклы. Ханты-Манси автономияле бүлгесенең Сургут шәһәрендә дә шундый тату гаилә белән таныштык. Шунысы игътибарга лаек, алар икесе дә милләт тормышы белән кайнап яши. Көнбатыш Себер якларына Татарстанның төрле районнарыннан килеп урнашкан Алсу һәм Марсел Гайнетдиновларның танышуы да Сургут шәһәренең татар оешмасында була. Тулырак киләсе сюжетта. Мен Көкмара районынан Лыяз дигән авылдан. Безнең авыл бик знаменитый инде, ул яхшын итек баса торган, киез итек баса торган авыл. Армиядан кайткачтан мен Казанда строительныйда укып йөрдем дәген. Шуннан соң минем электән бар инде Себергә чыгып китәргә дигән теләк бар инде ничектер. Монда минем двоюродной брат Ой Шидри, ул отпускка кайткан вакытыга как раз әйтә Марсель киттек менә алды. Шуңа ярып киттем. 1988 ел була ул. Абыйсы агроном, Сургутта теплицада кыяр, помидорлар, хәтта карбызлар үстергәннәр. Марсель Гайнетдинов анда 12 ел эшли. Соңрак нефть һәм газ оешмасына күчә. Алсу исә Сургут якларына Татарстанның Актаныш районы Иске Бугад авылыннан килгән. Минем иптәш кызым монда күченеп китте. Һәм мин 2003 елны аның янына кунакка килдем. Җәй көне. Миңа Сургут шәһәре бик ошады. Һәм инде мин озакта үтми көз көне октябрь аенда аның янына күченеп килдем. Мин бит Татарстаннан килгән, татарлар арасында кайнаган кеше, татар гаиләсеннән. Менә шул татар мөхите җитми башлады да, минем иптәш кызым татар үзәгенә йөри ди ул вакытта. Һәм мине Нурия апа белән таныштырды инде ансамбльнең җитәкчесе. Алсу Гайнетдинова кичкенәдән үк актив булган, мәктәптә укыганда ук җырлаган, биегән, монда килгәч тә Сандугач ансамбленә бик шатланып йөри башлый. Шунда ул гармунчы Марсель Гайнетдиновны очрата. Менә шит җиргә киткәч бидән инде без бигрәк тә соңгынасың туган ягында, менә монда инде үзеңнең националистлары та кешеләрне күргәчтән рәхәт булып китә инде улар. Кеше яшьтән үк мин үземнең тормыш иптәшем татар булсын дип уйладым. Һәм инде монда Сургут шәһәренә әллә кайдаган ничә километр килеп монда татар кешесен табу инде ул миңа бер караганда кызык та булды. Һәм инде бу ничектер язмыштыр дип уйлап, Марсельне да бик ошаттым инде. По-моему, беренче күрүдә хорошо ук инде ул. Хәтта любовь с первого взгляда диләр бит. Шундый булды бу инде ул. Белмим, аннан соң без озак очрашмадык. Шулай бит Алсу. 2004 елда Алсу белән Марсель гаилә кыра. 20 ел эчендә төрлесе булгандыр. Халкыбыз телендә гаиләдә табак савыт шалтырамый тормый дигән сүз дә бар бит. Иң мөһиме, алар проблемаларны чишү юлларын бергәләп эзлиләр. Мин кызулык бар ул миндә, шуннан да бар ул. Безнең кайсыр балаларда бар ул нәрсә. Алсу түземле булгачлыктан бара торгандыр инде дөнья. Бер-береңә юл куярга кирәк инде, әзрәк тыңларга кирәк. Кызган вакытта әзрәк кырыйга китеп торсаң да бадыр инде ул. Натырышып киләсең, соңдан бер-береңә хөрмәт инде шулай бит. Хөрмәт итмәгән әти белән балага яхшы тәрбия биреп булмый. Алар тоже әти-әнисен хөрмәт итеп үсәргә тиешләр һәм гаиләдә күреп әти белән әнинең бер-берсенә карата мөнәсәбәтен. Чөнки бала кеше тормышка чыгып киткәч ул әти-әнисен кабатлый диләр бит инде менә. Яратам картиналар ясарга, рәсемнәр. Бу картина мин конкурска уж ясадым. Бу мәчет дөньяда шундый мәчет юк. Үзең уйлап таптың моны? Әйе. Вот кешеләр дә ясыйм, мин яратам природаны ясарга. Татарский орнаментлар, түбәтәйләр, чәкчәк, гармонь. Гитарада мин 7 яшьтән кызыксына башладым. Гитараның тавышын мин бигрәк яратам. Мин үзем өйрәндем инде гитарада уйнарга интернеттан. Гайнетдиновлар гаиләсендә 3 кыз үсә. Баштарак алар барысы да татар үзәгенә, Сандугач ансамбленә йөргән, җырлаган, биегән, аннан спортны сайлыйлар. Улы кызлары беренче разрядлы чаңгычы, кече кызлары йөзү буенча җиңүләр яулый, уртанчылары
кул эшләре белән кызыксына. Мама у нас более спокойная. Әни тыныч, һәр башлангычыбызда ярдәм итә. Папа у нас веселый, энергичный. Әтинең энергиясы ташып тора, безне һәр вакыт йөртә, түземле. Алар да бит инде бала кеше арыйлар, мәктәптә дә укырга кирәк, спорт ярышларында да катнашырга кирәк, төрле вакытлар белән сөйләшеп тә инде кайчакта мәҗбүр дә итәргә туры килә, ялкаланыбрак киткән чаклары булса. Шуңа күрә спорт бит ул тоже бик күп тырышлык, бик күп көч сорый торган әйбер. Аның өчен әле ихтияр көче дә зур булырга тиеш. Көн сайын булай туры килде. Икесе дәгән шәһәрнең икенче башында йөриләр менә. Мин таксист шикелле, яктан бу якка чыгып, шуларны йөртәм, алып барам, алып кайтам инде. Мы вышли марафон, бежали 5 километров всей семьей. И вот наши медали. Марсель белән Алсу үзләре дә спорт ярата. Марсель Гайнетдинов гөр күтәрә. Сургутка килгән беренче елда ук бу төр буенча Сабан туйда беренче урын алган булган. Еш кына гаилә белән чаңгыда шуарга чыгалар, марафоннарда катнашалар. Без кичкенәдән булган шулай чаңгыга бастырдык. Бер яшь әле яңа гына тәпи атлап киткән чакларында шушындай кичкенә генә чаңгылар алып биреп аларга, аларны җитәкләп, шулай бергә йөридек, шулай шәйләр алып чыгып китеп, шунда шәйләр эчеп кайтып, бер ял итеп кайтадык чаңгы шуып. Бу үзенә күрә гаилә традициясенә әйләнгән. Әҗәйләрен бакчаларында уздыралар икән. Дача бар, шунда алып барып, все-таки без бит шәһәрдә яшәгәннән авыл тормышын аңлатырга кирәк. Хатын кызның идәге эше тавык чүпләп бетермәслек була. Шулай да Алсу Гайнетдинова барысына да өлгерә. Ялларда татар үзәгенә ашыга ул. Ул белеме буенча укытучы. Эш көннәрендә балалар бакчасында логопед, ял көннәрендә татар үзәгендә татар теле дәресләре алып бара. Анда зурлар да бар, яшүсмерләр дә бар, кичкенәләр дә. 3 дәрес алып барабыз якшәмбе көнне. Әгәр дә мин әзгенә дә булса балаларга үзебезнең телебезне, гореф-гадәтләребезне, татар шагыйрьләрен, әдипләрен әгәр дә әзгенә бирә алам икән, мин аны рәхәтләнеп эшлим. Ире Марат Алсуга һәр эштә терәк. Әнә шулай бер уйда, бер фикердә яшыялар. Ә без исә чит төбәкләрдә татарлыкны саклап гомер иткән, милләт юлында күп хезмәт куйган тату гаиләләрне күреп сокланабыз. Эльвира Хөснетдинова, Владимир Гурьянов, Татарлар, Сургут шәһәре, Ханты-Мансийск автономияле бүлгесе. Татарлар тапшыруы архивын барлый. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, инде белгәнегезчә Татарлар программасы 2012 елдан көн сайын эфирга чыга. Шул вакыт içinde без бик күп илләр гиздек. Кайбер хезмәттәшләребезнең үз язмышлары да үзгәреш кичерде. Тик архивта сакланган бай материалны сезнең хозурга кабат тәкъдим итәргә уйладык. Тапшыруыбызны Татарлар фондыннан дип исемләнгән сәхифәбез дәвам итәр. Тогда организовали мусульманское религиозное объединение. Дини берләшмә оештырдык. Мине мөфти итеп сайладылар. Һәр 2 ел сайын сайлаулар узачак дип килештек. Исмаил әфәнде 1929 елда Клецк шәһәрендә туган, әтиләре имам була. Укый язарга да ул иң беренче гарәп телендә өйрәнә. Шуңа мөфти вазифасының максатларын түгел аңлый. Иң төп бурыч мәчетне торгызу. 2004 елда Исмаил Александрович вазифасыннан китә. Ул башлаган эшне Әбүбәкер Шабанович кабул итеп ала. Мәчет 1901 елда төзелгән гыйбадәтханәгә охшаш дигән идек. Ә зурлыгы буенча хәзергесе 5 тапкырга артык. Мы были на первом этаже, там, где по периметру этого всего здания расположены помещения. Беренче катта уку сыйныфлары, имамнарның эш бүлмәсе, китапханә, музей урнашкан. Мәчет бөтен дөнья ярдәме белән төзелде. Төп ярдәм Сыгыт Гарабстаннан булды.
Бүген Белоруссияда мусульманнар саны 100 меңгә якын. Минск шәһәре җәмигъ мәчете аларның һәр берсе өчен ислам учагы. Без мәчетнең имам-хатибы Зариф Зудин белән дә аралашып алдык. Тамырлары Пенза өлкәсеннән, Башкортстанда ислам институтын тәмамлый. Юллама белән бирегә җибәрелә, инде 10 елдан артык эшли. Атнастан җума намазы үткәрелә, без хутбаны укыбыз, намазны үткәрәбез. Аннары атна сонында балаларга шул җума көннән башлап, кичтән воскресенье көненә кадәр шул балаларга дәресләрне бирәбез. Балаларга да, улы кешеләргә дә, хатын-кызларга аеры, ир-атларга аеры дәресләр монда дин буенча дәресләрне монда алып барабыз. Монда балаларга байрамнарны ясыйбыз, аниматорларны чакырып, вот шул монда яшь поколениясыны җитештерергә тырышабыз инде. Рамазан айында көн сайын монда ифтарлар үткәрелә, таравих намазлары үткәрелә. Никах монда кыйдырабыз. Исем кушу балаларга да монда уздырабыз. Сүннәт байрамы да үткәрергә без монда тырышабыз, как раз шул докторлар белән больницалар белән сөйләшеп. Март айында намаз уку буенча балалар арасында конкурс үткәрергә планлаштыралар. Хатын-кызлар белән дә эш уңай оештырылган. Төрле чаралар уздыралар. 2019 елның 7 декабреннән мәчеттә Белоруссиядә бердән-бер булган ислам тарихы музее да эшли. Ислам дине тарихы биредә татарлар белән тыгыз бәйләнештә. Безнең игътибарны Белоруссиядәге татар нәселләре тугралары җәлеп итте. Мусульмане, в частности татары, с Поволжья, с Крыма, здесь появились по официальным данным 600. Татарлар бирегә 620 ел элек килә. Хәрби буларак чакырылалар. Алар сәясәттә дә дәрәҗәле урын ала. Военные элиты, военные заслуги мусульман, они нашли свое отражение. Җир бирелә. Нәселләре тугралар белән билгеләнә. Биредә туграларның барсы да түгел, алар тагында күбрәк дигәнгәмәдәшебез. Инде музейда сакланучы экспонатларга килсәк, биредә алар халык белән бергә җыелган. Монда кулъязмалар да, инде хәзерге чорда басылган китаплар да саклана. Это факсимильная копия Корана. Бу 16-нчы гасырда язылган Коръән китабының күчермәсе. Мәчет ачылышында Төркия президенты бүләк итте. Музейның этнография почмагы аерым игътибарга лаек. Здесь экспонат очень ценный. Это традиционная одежда мусульманских. Бик кадерле экспонатлар биредә, имамнарның гадәти үз киеме, Ивье шәһәре имамыныкы. Здесь у нас представлены фотографии. Бу фотоларда Белоруссиядагы татар авыллары күренеше. 20-нчы гасыр башы. Здесь в центре нашего музея хранится факсимильная копия. Үзәктә Мөхәммәд пәйгамбәрнең бакыйлыкка күчүеннән соң 50 ел узгач язылган Коръәннең күчермәсе. Без аңа хәзер текстологик анализ ясыйбыз. Минск шәһәре җәмигъ мәчетенең үзенең бай китапханәсе дә бар. Менә без аның хәзер бер бүлегендә. Һәм нәкъ менә шушы бүлеккә керүебез дә юкка гына түгел. Җәмигъ мәчете Татарстан Республикасы Диния нәзарәте белән тыгыз хезмәттәшлек итә. Татарстан мөфтие Камил Сәмигуллин да биредә 2 тапкыр булып китергә өлгерә. Һәм беләсез, менә бу стенд тулысынча Татарстан Диния нәзарәтенең шушы Минск шәһәренә бүләк итеп бирелгән китаплардан тора. Мы, мусульмане Беларуси, имеем различные направления по сотрудничеству с муфтиятом Татарстана. Одно из таких направлений – это перевод смыслов Корана на татарский. Татарстан Диния нәзарәте белән хезмәттәшлек итәбез. Алар Коръән тәфсирләрен татар һәм рус телләренә тәрҗемә итте. Без дә аларның үрнәген кулланып, белорус теленә тәрҗемә итәргә телибез. Халкыбыз зыялы, гомергә кайда гына яшәсә дә үз телен, динен саклап кала алган. Милли хисләр көчле, ул буыннан буынга күчә. Киләчәгебез якты булсын. Гөлия Садыйкова, Татарлар, Минск, Белоруссия. Татар халкы гомергә көчле булган, бирешмәгән, берләшкән. Рухыбыз нык булсын, милләттәшләребез. Исәнлектә очрашырга язсын, сау булыгыз.